Шаян ТВ каналында акыл батыл тапшыруы. Исәнмесез? Хәерле көн. Исәнмесез? Галим булсаң, галәм синеке дигән мәкальне ишеткәнегез бардыр инде. Акыл батыл тапшыруында без шул галәмне үзләштерергә тырышабыз инде. Әлбәттә, безнең катнашучылар галим түгел, алар гади укучылар. Үзләре белән танышыйк әле. Камилә, сиңа сүз. Минем исемем Рашидова Камилә, миңа 12 яшь. Мин 27-нче гимназиянең 6-нчы А сыйныфында укыйм. Минем яраткан дәресләрем әдәбият һәм рус теле. Буш вакытымда рәсем ясарга һәм музыка тыңларга яратам. Булат, сиңа синең белән дә танышыйк. Хәерле көннәр. Минем исемем Хәлиуллин Булат. Казан шәһәренең 34-нче мәктәбендә 7-нче Б сыйныфында белем алам. Минем яраткан дәресем татар теле. Минем яраткан шөгылем футбол уйнарга. Нәкъ шулай йөзәргә яратам, бассейнга йөрим. Димәк, син безнең спортсмен. Ие. Бик яхшы. Бер-беренә һич ошамаган ике катнашучы арасында көрәш нинди булыр, вакыт күрсәтер. Сез батылга әзерме? Ие. Алайса, әйдәгез башлыйбыз. Сезгә уңышлар теләп, беренче турны башлыйбыз. Кагыйдәләр белән таныштырам. Бу турда сезгә 3 сорау яңгырый. Һәр сорауга җавап варианты тәкъдим ителә. Сез исә әлеге вариантлар арасыннан дөресен сайлап алырга тиеш буласыз. Җавапларыгызны сез үзегез үк бәялисез. Моның өчен сезгә 0 баллдан алып 10 баллга кадәр сайлау мөмкинлеге бирелә. Җавап дөрес булган очракта балл катнашучы файдасына була, юк икән балл алына. Әгәр барысы да аңлашыла икән, уенның төзелешенә күчәбез. Игътибар, беренче сорауны укыйм. Биология нәрсәне өйрәнә? Камилә, синнән башлыйсым килә. Сорауга җавапны ничә балл белән бәялисең? 5. 5 балл белән. Сине бу сорау бераз куркыта, шулаймы? Ярый. Ә Булат ничә балл белән бәяли? 4 балл белән биялим. 4 балл белән бәяли безнең Булат. Димәк, сорауны кабатлыйм. Биология нәрсәне өйрәнә? Җавап вариантларын укыйм. Кешене, тауларны, хайваннарны, терек табигатьне, үсемлекләрне, елгаларны. Җавап вариантлары тәкъдим ителде. Камилә, синнән сорыйсым килә. Синеңчә, биология нәрсәне өйрәнә? Үсемлекләрнедер. Үсемлекләрне дип уйлыйсың. Булат безнең ничек уйлый? Төрек табигатьне. Кабул иттем. Җавапларыгызны кабул иттем. Дөрес җавапны укыйм. Биология тере тормыш турында белем тармагын өйрәнүче фән. Ягъни ул терек табигатьне өйрәнә. Бу сорауга җавапны дөрес итеп Булат бирде. Дәвам итәбез. Камилә, бердә борчылмыйбыз. Алда әле турлар, сораулар җитәрлек. Икенче сорауны укыйм. Балыклар суда нәрсә ярдәмендә сулый? Булат, син бу сорауга беренче булып җавап бирәсәксең, шуңа күрә ничә балл бирәсең? 6. 6. Камилә, син? 4. 4. Сорауны кабатлыйм. Балыклар суда нәрсә ярдәмендә яки нинди орган ярдәмендә сулый? Җавап вариантларын тыңлагыз. Борын, саңак, тире, трахея, үпкә, диафрагма. Була җавап бирергә әзерме? Ие. Синең җавабыңны тыңлыйбыз. Димәк, балыклар суда нәрсә ярдәмендә сулый? Тире. Тире аша сулый дип уйлыйсың. Җавабыңны кабул иттем. Камилә, синнән сорыйсым килә. Син ничек уйлыйсың? Мин дә шулай уйлыймдыр. Тире ярдәмендә сулый дип уйлыйсыз икегез дә. Сез балыкларны күз алдына китердегез. Балыкларның нинди органы бар? Балыклар һәм кыска сыманнар су астында саңак ярдәмендә сулый. Авыз һәм саңак капкачларының хәрәкәте нәтиҗәсендә авызга кергән су саңак куышлыгына куыла һәм саңак яфраклары аша саңакларны юып тышка чыгарыла. Шулай газлар алмашы бара. Аңлашылды, икегез дә сорауга дөрес җавап бирмәде. Игътибарлы булыгыз, сезгә уңышлар телим. Дәвам итәбез. 3нче сорау. Бу сорау география фәненә кагыла. География белән дуслык ничек? Булат.
дус инде, ие. Дус, Камиля ничек дуслыгы? 50-ге 50. 50-ге 50. Ярый, хәзер тикшерәбез ничек икән дөреслектә. Игътибар сорауны укыйм. Төньяк юнәлеше белән урындагы нинди дә булса берәр әйбергә булган юнәлеш арасындагы почмак ул нәрсә дип атала? Бу сорауга беренче булып Камиля җавап бирәчәк. Шуңа күрә Камилядан сорыйм, ничә балл бирергә әзерсең бу сорауга? 7. 7. Ярый, аңлашылды. Булат, безнең бу сорауга ничә балл бирергә әзер икән? 10. 10. Аңлашылды. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Горизонт, экватор, рельеф, меридиан, азимут, масштаб. Камиля, син җавап бирергә әзерме? Мин азимут дип уйлыйм. Аңлашылды. Булат ничек уйлый икән? Мин Камиля белән риза. Азимут. Килешәсез. Эй. Җавапларыгызны алдым. Дөреслектә, төньяк юнәлеше белән урындагы нинди дә булса берәр әйбергә булган юнәлеш арасындагы почмак азимут дип атала. Инде беренче турның нәтиҗәләре белән танышыйк. Кызганыч, исәп әлегә -2-гә 8. Киләсе турларда алдырып китәрсез дип ышанып калабыз. Икенче турда катнашучылар җавап вариантларын дөрес тәртиптә тизәргә тиеш була. Җавап барлык вариантлар дөрес билгеләнгән очракта гына кабул ителә. Бу турда да сез үз җавабыгызны үзегез бәялисез. Сөйләштекме? Кагыйдәләр аңлашылды? Хәзер әйдәгез башлыйбыз беренче биремне укыйм. Казанда үткәрелгән спорт бәйгеләрен хронологик тәртиптә урнаштырыгыз. Камиля, бу биремне үтәүне ничә балл белән бәялисең? 5. 5. Димәк, син Казанда үткән чараларны дөрес итеп тизә аласың. Тырышасың инде. Ярар. Булат ничә балл белән бәяли? 7. 7. Ярый, сөйләштек. Хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. 27-нче Бөтендөнья җәйге универсиадасы, су спорт төрләре буенча дөнья чемпионаты, футбол буенча дөнья чемпионаты, конфедерация кубогы һәм фехтование буенча дөнья чемпионаты. Менә сезгә җавап вариантлары. Димәк, безнең беренче булып Камиля җавап бирә. Беренче бөтен дөнья җәйге универсиада. Ул безнең 2013 елда булды, шулай бит? Аннары фехтование буенча дөнья чемпионаты. Аннары су спорты төрләре буенча дөнья чемпионаты. Конфедерация кубогы һәм футбол буенча дөнья чемпионаты. Яхшы. Булат ничек җавап бирер икән? Мин Камиля белән килешәм. Һәм әйдә син Һәм үземә 7 балл бирәм. Бирәсеңдер, ләкин әйдә синең вариантларың тыңлап карарга кирәк безгә. Ярар. 27-нче Бөтендөнья җәйге универсиада, фехтование буенча дөнья чемпионаты, су спорты төрләре буенча дөнья чемпионаты, конфедерация кубогы, футбол буенча дөнья чемпионаты. Бик яхшы. Дөрес җавап тәртибен тәкъдим итәм. 2013 елда 27-нче Бөтендөнья җәйге универсиада була. 2014 елда фехтование буенча дөнья чемпионаты уза. 2015 елда су спорты төрләре буенча дөнья чемпионаты. 2017 елда конфедерация кубогы. 2018 елда мәркәзебездә футбол буенча дөнья чемпионаты уза. Казанда үткән зур чараларны беләсез икән, киләчәктә дә шулай Казан тормышын күзәтеп барыгыз. Һәр икегезгә дә балларыгыз үзегез исәбенә кала. Димәк, Камиләгә 5, Булатка 7 балл. Бу тур бик җиңел булды ахрысы сезгә, шулаймы? Ие. Димәк, сез Казанны яратасыз. Инде. Дуслар, әйтегез әле, сез ребуслар, кроссвордлар шишергә яратасызмы? Әйе. Мин алай яратмыйм шишергә алай. Ни өчен? Авыр. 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 Камиля өчен димәк җиңел. Алайса, без уйлыйбыз инде бу тур сезгә җиңел булыр. Камиля, бигрәк тә сиңа
Üçüncü turda sizge ortak cevapını söylәргә кирәк булачак. Турның кагыйдәләрен аңлатам. Катнашучыларга сорау бирелә, җавап вариантлары да әйтелә. Бу вариантлар арасында берсе дөреслеккә туры килми. Бу турда да балларны үзегез куясыз. Әйдәгез беренче сорауга күчик. Булай яңгырый. Татарстан елгалары. Бу биремне беренче булып безнең Булат үтәр, шуңа күрә ничә балл белән бәялисең? 5 балл белән. 5 балл биргәзер. Ә Камилә ничә балл биргәзер? 5 тын. 5. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Агыйдел, Зөя, Ныкрат, Кабан, Шулман, Казансу. Җавап биргәзерме? Әйе. Булат, син җавап бирәсең? Татарстан елгалары. Кирәкмәгән елганы әйтергә кирәкме? Бирем шулай яңгырады. Артык җавапны сөйлибез. Зөя. Син Зөяне Татарстан елгасы түгел дип уйлыйсың. Әйе. Так, ә Камилә безнең ничек уйлый? Кабан. Чөнки ул Кабан. күл. Чөнки ул күл. Һәм мин Камиләнең җавабын кабул итәм, чөнки ул дөрес. Агыйдел, Зөя, Ныкрат, Шулман, Казансу барысы да елгалар. Ә менә Кабан Татарстанның иң зур күле, ә елга түгел. Димәк, бу биремне Камилә дөрес башкарып чыкты. Дәвам итәбез. Киләсе сорау шулай ук география өлкәсеннән булыр. Урында ориентлашу усулларын сезгә атарга кирәк. Бу сорауга беренче булып Камилә җавап бирәчәк. Камилә, син ничә балл бирергә әзерсең? 3. 3 балл гына. Димәк, урында ориентлашу белән син бик дус түгел. Булат, син ничек уйлыйсың? Ничә балл бирергә кирәк? Синең җавабыңча? 4 балл дип уйлыйм. 4 балл җитә дип уйлыйсың. Ярый, әйдәгез, 3 һәм 4 балларны уйнатабыз. Җавап вариантлары. Кояш ярдәмендә, Кайтаваз ярдәмендә, Поляр йолдыз ярдәмендә, агач ябалдашы яки агач кәүсәсе башында бик нык тармакланып үскән ботаклар ярдәмендә, кырмыска оясы ярдәмендә, компас ярдәмендә. Исегезгә төшерәм, сезгә артык җавапны алырга кирәк, сөйләргә кирәк. Син җавап бирергә әзерме, Камилә? Әйе. Әйдә, син җавабыңны тыңлыйбыз. Кайтаваз ярдәмендә. Ни өчен? Белмим. Башкалары син уйлыйсың, дөрес җаваплар дип. Әйе. Дөрес. Димәк, Кайтаваз синеңчә ориентлашу усулына керми. Аңладым мин сине. Булатның җавабын тыңлыйсың килә? Кояш белән ие. Кояш белән була. Аннары поляр йолдызлары белән дә ярдәмендә була. Йолдызларга карап ориенташып була. Ябалданында Ябалдашы белән дә була. Кырмыска оясы ярдәмендә дә була. Компас ярдәмендә дә Була. Кайтаваз ярдәмендә булмый дип саныйсыз. Әйе. Дөрес җавапны тыңлыйбыз. Урында ориенташуның иң җиңел усулы компас ярдәмендә инде, әлбәттә. Ә менә компас булмаган очракта табигать үзе безгә ярдәм итә. Моның өчен бары тик игътибарлы һәм хәбәрдар булырга кирәк. Мәсәлән, агач, ташлар төньякка карап торган якка мүкләнә. Шуңа күрә без ориенташа алабыз. Ә менә Кайтаваз ярдәмендә ориенташа булмый. Сез икегез дә бик дөрес вариантны сайладыгыз. Афәрин, дуслар, дәвам итәбез. Әйдәгез, фигыль турында сөйләшик. Фигыль нинди сорауларга җавап бирә? Нишләде, нишләячәк. Димәк, сез фигыль темасын бик яхшы өйрәнгәнсез. Әйе. Ярый, хәзер тикшерәбез. Игътибар, сорау була яңгырый. Затланышсыз фигыльләр. Бу сорауга безнең Булат беренче булып җавап бирәчәк. Синең вариантларыңны тыңлыйм. 10 балл. 10 балл бирәсең. Димәк, син бик яхшы беләсең бу сорауга җавапны. Яхшы, аңлашылды. Камилә безнең ничә балл бирә? Мин дә 10 Син дә 10 балл бирәсең. Менә бит ниһаять алар үзләрен ышанычлы дип хис итәләр. Димәк, бу сорау сезгә җиңел. Ярый, кабул иттем. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Сыйфат фигыль, хәл фигыль, шарт фигыль, исем фигыль, инфинитив. Искәртеп үзем, сезгә артык җавап вариантын сайларга кирәк, ягъни дөрес булмаганы. Булат, син җавап бирергә әзерме? Шат фигыль ул затланышлы фигыль, шуның өчен дә монда туры килмәй. Ярый, җавабыңны кабул иттем. Камилә ничек уйлый икән? Мин дә шулай уйлыйм. Ничек ул шулай? Булат шикелле.
Булат Шакир, син аны Булат әйткәнгә шулай дип уйлыйсыңмы? Бәлки ул дөрес әйтмидер. Дөрес әйтә. Дөрес әйтә. Димәк, синең җавабың Шарт. Фигыль затланыш. затланышлы дип уйлыйсың син дә. Ә хәзер дөрес җавапны укыйбыз. Шарт фигыль, чыннан да затланышлы фигыль һәм бу исемлеккә ул туры килми. Димәк, эш турган нәтиҗә ясап шуны әйтә алабыз. Булатның безнең 24 балл, ә Камиләнең әлегә 21. Ләкин кәефне төшермибез, чөнки безнең киләсе турыбыз, 4нче турыбыз хәл иткеч булачак. Егетләр, кызлар, 4нче турны башлар алдыннан сорыйм әле, кәефләрегез ничек? Әйбәт. Әйбәт. Димәк, сез 4нче турны башларга әзер. Әлбәттә. 4нче турда без сезнең белән сорау-җавап уены уйныйбыз. Камилә белән уенны башлыйбыз. Җир белән күк тоташкан урын. Горизонт. Дөрес, Алмачуар хикәясенең авторы. Киләсе. Аха, ике тамыр сүздән кушылып ясалган сүзләр ничек атала? Хәзер. Ике тамыр сүздән кушылып ясалган сүзләр. Дәвам итәбез. Озын аяклы, тиз йөгерүче, әмма оча белмәүче кош. Озын аяклы, тиз йөгерүче, ләкин оча белмәүче кош. Страус. Дөрес, алма дисәң дә алалар, нәрсә соң ул балалар? Тагын әйт. Алма дисәң дә алалар, нәрсә соң ул балалар? Алма. Дөрес. Ничек сорауына кайсы сүз төркеме җавап бирә? Ничек сорауына кайсы сүз төркеме җавап бирә? Рәвеш. Дөрес. Инглиз алфавитының икенче хәрефе. Би. Дөрес. Төньяк һәм көньяк полюсларын тоташтыручы сызык. Көньяк һәм төньяк полюсларны тоташтыручы сызык. Кире. Ой. Дәвам итәбез. 11 алам 6 гамәлен чишегез. 11 алам 6 тигез була ничә? Нәрсә? 11 алам 6. 11 минус 6 тигез була? 5. Дөрес. Светофорның кайсы уты әзерләнергә куша? Сары. Дөрес. 10 сорау тәкъдим ителде. Җавап вариантларын кабул иттек. Нәтиҗәләрне бераз соңрак белербез. Син әзерме, Булат? Әйе. Башлыйбызмы? Әйе. Киттек. Җир шарын ике тигез ярым шарга бүлүче уйланма сызык. Экватор. Дөрес. Әбу Гали Сина әсәренең авторы. Абдулла Алиш. Дәвам итәбез, дөрес түгел. Сызыкча аша язылган сүзләр ничек атала? Сызыкча аша язылган сүзләр ничек атала? Парлы. Дөрес. Суда яшәргә җайлашкан, оча белмәүче, бик яхшы йөзүче кош. Үрдәк. Дөрес түгел. Ак ашъяулык таптым, җир өстенә яптым. Ак ашъяулык таптым, җир өстенә яптым. Табышмак. Аккош. Дөрес түгел. Ничә сорауына кайсы сүз төркеме җавап бирә? Ничә сорауына кайсы сүз төркеме җавап бирә? Сан. Дөрес. Ди инглиз алфавитының ничәнче хәрефе? 4нче. Дөрес. Җир шарының кечерәйтелгән моделе. Глобус. Дөрес. 5 кушам 4 ничә була? 9. Дөрес. Пассажирларны алып китә яки төшереп калдыра торган урын ничек атала? Пассажирларны алып китә яки төшереп калдыра торган урын ничек атала? Бер. Дәвам итәбез. Эш. Бу соңгы сорау иде. Булат, сиңа бүгенге уен ошадымы? Нинди синең фикерләрең? Миңа бүгенге уен бик ошады. Бик кызык булды. Ләкин кайсы сорауларга без дөрес әйтмәдек. Минемчә, безгә күбрәк укырга кирәк дип уйлыйм. Ярар, Камилә, синең фикерләрең нинди? Бу уен бик миңа бик ошады. Монда без күп сорауларга җавап бирмәгәч тә без хәзер күбрәк беләбез һәм тагын да күбрәк укырбыз. Бүгенге уеннан соң турнир таблицасы әллә ни үзгәрмәде. Миләүшә әле дә иң күп балл җыючы булып тора. Киләсе атнада яңа катнашучыларның нәтиҗәләре үзгәреш кертә алырмы? Монысын инде киләсе чыгарылышларда белербез.